Быйыл мен келдім сіңлім білен. Менің бірінші мақсат әлбәттә жігіттер, қызлар білен танышырга, аларның опыт, тәҗрибе алырга, аларның инде ничек алар төбәкләрдә, өлкәләрдә ничек алар татар чаралар уздыралар, нинди мәҗлисләр уздыралар, башкалар. Аннары ничек анда татар телен өйрәнәләр, үстәләр, ничек татарча сөйләшәләрме, юкмы? Мин шул максат белән килдем. Әлбәттә, яңа дуслар монда табарга, әлбәттә. Дуслар белән башлашырга монда. Шулай. Таныш йөзләр, күп таныш йөзләр. Миңа бик ошый монда. Беренче тапкыр мен 4 ел элек килдем форумга. Хәзер вот Аллага шөкер. Сез рәхмәт. Хәзер вакыт үзгәрде, чөнки соңгы атна, августның соңгы атнада мин килә алмыйм. Бу атнада мин буш, хәзер минем отпуск, мин килә алдым, бик яхшы, бик рәхмәт.